фестивале Башкортостан халык театрдарының ижади бәйгеһе. Фестиваль гран-при алган театр сәхнәһендә үтә. Стәрлебаш ерендә үткән 6-нчы Алтын тирмә фестивале регион ара дип игълан ителде. Стәрлебаш театр һигүселәре Башкортостан, Силәбе өлкәһе, Татарстан, Хакас республикаһының һәвәскәр театрдарын алкышлап кинәнде. Фестиваль барышында театр спектакльдәре карарга ихлас, гомумән театрды яраткан тамашасы яйыла. Улар ихлас итеп карайлар, калдырырга тырышмайдар, һәрбер килгән театрдың спектакльдәрен карарга тырышалар. Аларга инде тагыла теләрнем театрды яратһындар, театрларга йөрүһендәр, чөнки ул театр ул безнең тормыш, безнең көзгө. Андагы воспитание 2 сәгать ярым эчендә гомерлек воспитание карап утырган. Тем более гаилә белән, дусы белән, иптәше белән килеп утырган яшь парларга тормышта ничек яшәргә нык пример булып тора. Тормыштан алына бит бөтен әйбердә. Менә был әлеге театрларда һәрберендә караһаң, тормыштан алына. Мен бұл фестивальға біріншіге келдім. Алтын тирмә фестивалына бүтәһеләк безгә кызык, фәһим алабыз, тыңлайбыз, карайбыз, күрәбез, кемдәр, ничек тыналалар, ничек яшәйләр, ниндәй спектакльдәр һайлайлар, ниндәй спектакльдәр куялар, ниндәй әсәрләр, ниндәй темалар күтәрәләр. Бүтән дә карап торабыз, үзебезгә файда алабыз, фәһим алабыз. Югары сәхнә кешеләре үзләренең фикерләрен әйтә. Режиссерлар Әхтәм Абушахманов, Таңсулпан Дагиевна. Уларның фикерләрен тыңлайбыз. Уларның обсужденияларында ултырабыз. Алар белән фикер алышабыз. Бұл безгә бик яхшы дәрес. Халык театрында безнең үзебезнең артистларыбыз уйнай. Уларның тугандары килә бит инде. Бере атаһы, бере әсәһе килә, бере өләсәһе килә. Ул бер халык театрында менә береһенең внугы уйнай, анагы дип әйтә инде башкортса. Береһенең улы, шуннан шул саклы итеп карарга килә инде ул. Нимәләр күрәм, ниндәйдер бийеклек күрәм дип килә бит инде. Радио мәдәният районында әле безнең театрыбыз юк. Авылларда бар, мәдәният районында юк. Режиссер буларак, үзем режиссерский укып беттем. Аллага шөкер, шул режиссер буларак спектакльләр сагарга, театр асарга дигән ой фикер белән килдем. Монда фестивальгә килгәндәр икән иң-иңдәре генә килә. Катнашырга. Шулай багас иң-иңдәре достар әйтәйин ул фестивальдә булдык, шулай күрдек, шундый спектакльләр сагарга. Ул кеше әйтү. Амалы үзең килеп, үзеңә кирәк материалды алу, күңелеңә алу. Бер спектакль турында уйлайың, вала мин бу спектакльдә шулайрак эшләһәм дип. Банда кигәс карайың, шундыйрак изюминкалар өстәргә була икән, шундыйдар ярый икән. Алтын тирмә фестиваленең кунактары Силәбе өлкәһенең Аргаяш халык театры, Хакас республикаһының Кызлас халык театры, Татарстанның Алабуга сәнгать мәдәният училищеһы халык театрлары булды. Adın solan kimdir Neyman? Жалыма! Babamның adı kim? Pıhtırgı yılın zıgarı. Anın şegin, aşıl kıftır, anır saldaşı. Pendizin, senin azamastın oralşızın. Bizden sana haydık bay. Min pokşarı tutan çıkıspın. Tüşebuze, bir naşaşılır gelir. Başta üzerge, ağlar toks yeme.
жақтырармын. Аналар, мен саға бақшақты сөйлетсем. Менің күніне өзіңіз ақшыраймын. Сағыт болмасаң! Сағырмын, мен андық еме, сен сұрбасын. Түше болса, толыр, саға құдайдың да қылыр болар. Маға қажетті болмастар! Істеген, қажетін ұқсалардың. Неме болжым, өже. В вашем репертуаре еще какие спектакли? О, я вас сейчас обрадую. У нас есть 2 спектакля вашего земляка Флорида Булякова, 2 комедии его. Выходили «Бабки замуж», Ленхакасский Неллер и Эрге Паршалар. Классно был. Ну, хорош, ну, очень было много декораций, потом мы его, в принципе, никуда не смогли вывести. И второе «Любишь, не любишь» Ханчахан Минджи. Вы играете на хакасском языке? Только на хакасском. И много на хакасском Всё на языке? хакасском. Много ли театров? Театров у нас народных театров, да, а и государственный академический один, это имени Топанова, и есть еще молодежный театр Читыген. Сен, бірлеймін қорғылдың, қайдысың тағыны сонық етсәлер. Өзік шалын шілек тұрырсың, бірлеймін сақшы. Держать темп и держать зрителя постоянно, как скажем, на струне, ну что это я понимаю. Сегодня я сыграл на 6 инструментах. Это тюр, по-хакасски называется, бубен, по-русски скажем. Потом тимр хомус, варган, я буду переводить. Хомус. Кумов. Ну, у нас тимр хомус. Есть деревянный хомус. Чатхан у нас национальный инструмент, самый древний. Это у нас чатхан. Хобрах, подобие флейты. Ага, у нас курай. Но у нас есть шор. Я сегодня ребятам показывал, они мне показывали, как играть. Примерно одинаково, но я его с собой не взял, думал. А вот это ваше горловое пение зляу по-башкирски, а у вас как? Хай. Покажите, пожалуйста, как вы изляете, вот самый такой мощный. Без инструмента. Просто так, да. Вот. Попробуй. Если можно. Примерно так. Ага. У нас тоже в эпосах, вот, например, есть Боскорт эпос башкирский, там тоже именно когда приходит Волга и какие злые силы, исполнитель вот именно исполняет, то есть вот злёв такой звуки издает. А у вас какие еще виды злёв? Вот все такие или там еще есть как свист, как все? Ну я сегодня, по-моему, вчера лучше было свист, сагыт называется. Алгаров. Нет, это, по-моему, сагыт. У нас сагыт говорят. Это свист. Ну, 2 вида, 3 вида. И традиционное хакасское пение. Зажимается звук. И на чатхане в основном у нас эпическое сказание хайджи. И сказил, рассказывал именно горловым пением. Все эпические сказания мог исполнять это сказание сутки, без остановки. К сожалению, у нас по горловому пению хая школ нет. Как в Туве, как в Алтае у нас нет. А вот эпических сказаний как передают, каких мотивы исполнения, тоже такие есть у вас школы? Хотя бы 1-2 человека остались? Их не осталось вот этих времен, допустим... Как Лонхоу Якутов, да? Не осталось? Да, нет, до начала 20 века, кто жил в середине, в конце 20 века. Этих сказителей у нас нет.
Вот кто у них принял, вот у нас заслуженный артист Евгений Улубашев, заслуженный деятель искусств Вячеслав Скученов, вот, или раньше исследователи в 50-х годах эти хаджи записали. Вот этот материал остался, вот мы сейчас исполняем. Ну и, конечно, свое. Волнения были, как обычно, как всегда, на каждой сцене перед выходом человек волнуется. Также и я сильно волновалась. У вас голос сорвался или что с вами? А у нас профессиональная болезнь. После каждого спектакля у нас голоса ломаются. Да, вы вчера очень Нет, сильнее, просто мы конечно. простыли. И простыль тоже есть, Простыли, да? да. Ага. И на самом деле надрываете голос? Да нет, Нет, не надрываем. нет от этого? Нет, нет. Как вам Просто природа Башкортостана помогает играть? Природа очень красивая. И у нас красивая. Горы, степи. Ну и здесь красивая. Первый раз видели дерево клен. У нас нету такого дерева. Не увезите? Нет, мы вам оставим. Скажите, пожалуйста, по-хакасски, что вы впервые в Башкортостане, но вам кажется, что здесь как-то все знакомо. Скажите вот такие фразы. Біз пастағызын мінді Башкиреді, піске мінді оға шақсы білтірді. Башкиредағы шунға сағыншып қас қамыр бұлзыныр, барқы балалары қиға шақсы үсінір. Спасибо большое. Марьяна, сегодня могут быть манкурты? Кто они манкурты сегодняшние? Сегодняшний манкурт – это, наверное, те же самые бомжи, наверное, у кого нет ни дома, ни семьи, да, никого нет. И какие силы сегодня делают человека манкуртом? Безработица, безденежье. Оторванность от своих корней. Вот это не манкуртство сегодняшнее. Как вы думаете? Да, манкурство. То, что, например, забывает свой язык, свои обряды, там, вот, все вот эти. Вот это, да, вот это манкурство то же самое. Мы очень рады, что этот фестиваль стал межрегиональным, потому что большое было открытие для нас увидеть хакасский театр, который взял такую серьезную драматургию, которые окунули нас в мир традиции, в мир обряда. Это очень сложно, очень сложно. Я, когда смотрел спектакль, очень удивлялся тому, как зритель воспринимает все это. То есть фестиваль национальных театров говорит о том, что на Алтын-Терме должно присутствовать корни. Если будут эти корни в традициях, в обрядах, которые будут звучать в спектакле, и в темах, которые поднимают эти спектакли, именно народные традиции будут, то тогда крона Алтын-Терме будет разрастаться и разрастаться. Халык театрдары Башкортостанда узган 20-нче буатта киң колас менен тарала. Баймак, Аургазы, Кыйгы, Ишимбай, Яңавыл, колхоз-совхоз театрдары тиктәләрсә елдар буе театр һөйгүчеләрне ылыктыра, үстерә һәм тәрбияләй. Быел без халык театрының исемен яклауга Чеховтың хикаяларынан торган шул постановка әзерләнегенде. Егет хикаяһын хайлап алып, шуны коршап, үдемсә интерпретировать итеп куярга тырыштым инде. Ул безгә бик якын. Бывают подъемы, бывают спады в театре. Приходят новые люди, уходят, меняется состав. Но если руководитель остается, вот тот идея, принцип, которым живет театр, он остается, сохраняется. И
по поводу вот настоящей жизни нашего театра, я могу сказать, что у нас период, наверное, спада. Большая радость, когда приходят люди, пусть маленькие, большие, там, взрослые, дети, которые изъявляют желание сами, я хочу играть. Пусть даже у них нет ни школы актерской, там, ничего, но они так желают и очень тонко чувствуют и с душой играют. Вот, чем привлекает самодеятельный театр, играют с душой. Вот, как сказать, выкладываются полностью не за зарплату. Они ничего не получают, кроме аплодисментов. Алабуга шәһәреннән килдек. Алабуга шәһәре ул үзенең мәдәният һәм сәнгать училищесы белән бик данлыклы. Һәм менә шушы училищеда безнең театр бүлеге бар. Шушы театр бүлегендә безнең бик талантлы укучыларыбыз артистлык һөнәренә өйрәнәләр. Һәм менә шуның мисалы буларак без бүген сезнең игътибарыгызга Хайвахитның Кияүләр спектаклен тәкъдим иттек. Син яшьләр эшләр ташынмаябы? Ничек кирәк? Шулай яшәсеннәр. Мин үлгәч үз дигәнчә яшәрләр. Әлегә бит исән, элеккеге гореф-гадәт исән. Татарстандан Алабуга сәнгать мәдәният училище студентлары алып килгән сәхнәви күстәнәсте лә халык рәхәтләнеп караны. Бу спектакльдә катнашучы егетләр, кызлар алар барсы да әле укыйлар гына. Шулай булсалар да инде өметле дип саныйбыз без аларны. Шуңа күрә аларның эшләренә бәя биргәндә дә аларның әле шәкерт кенә икәнлекләрен истә тотасы килә. Ничек кертмисең ди, Өс хәзер минеке. Синеке кияү, синеке, әйдәле. Сөйләшеп, гәпләшеп, ашап, эчеп кенә утырыйгалар, әйдәле. Элек киленне ашатып алганнар, белдеңме? Әйбәт ашаса, әйбәт килен янәсе. Син мине эшертмәкче буласың, әйме бабай? Әйдә, шәбез бабай. Нәрсә өчен? Синең әти-әниеңнең исәнлегенә шәбез. Hey бабай, yok минем әтием дә, әнием дә, хатыным да. Сирата мин бабай, сирата. Ну, ул чагында, әйдә, син сирата шәбез, Ey babay, Менә син миңа әйтин, оғыл бирсәң дә, валлахи эшләрем, валлахи. Каялы бабай. Фестивальгә уңышлар телибез. Шундый җылы каршы алуларны безнең өчен уйнарга, тамашачы каршында чыгыш ясарга ул безгә русча әйтеп әйтсәк стимул бирде. Балалар канатланып уйнадылар. Һәм әлбәттә инде без бу спектакль юкарына сөйләмәгез, чөнки ул комедия жанры буенча. Бүгенге көндә комедия ул бик актуаль, ул халыкка бик кирәк. Шуңа күрә миңа калса тамашачыга да ошагандыр дип уйлыйм безнең чыгышыбыз. Фестиваль кунактарын Стәрлебаш халык театрының декорациялары каршыланы. Улар Стәрлебаштарның горурлыгы, берничә елдар рәттән республика күләмендә еңүче өлгөле сәхнә балкыштары. Стәрлебаш район мәдәният йорты сәхнәһен фестиваль сәхнәһенә әйләндергән Стәрлебаш халык театры. Уның режиссеры Нурия Рәхмәтуллина фестивальдән фестивальгә яңнан-яңа әсәрләр сәхнәләштереп, беренче дәрәҗәле дипломдар һәм гран-при бүләкләрен яуланы. Я хочу сказать огромное спасибо, свою благодарность моему коллективу, с которым мы прошагали 20 лет, достигли многого, первые места и гран-при. Именно благодаря вам сегодня театр все это время прожил, наверняка будет жить. Мен мәктәптә укытучы булып эшлим. Һәрбер укытучыга әзрәк артист булу кирәк. Шуңа күрә менә минем өчен бу театрда йөрү минем профессионал уровеньне күтәрде дисәң була. Чөнки менә үзеңне күрсәтә белү,
әйткән сүзләреңне кешенең йөрәгенә yetkерү, ана шундый менә театр миңа шундый менә йогынты ясады. Мине арттырды. Осталыкны арттырды. Бик яраталар халык театрын, бик яраталар. Ул бит профессионаллар эшләгән күк түгел. Халыкты менә йыеп, һәркемнең үзенең эш урыны бар. Эштән һуң арып кайткас театрга йөгерә. Менә безнең Гөлнур Галиевна, она такая оптимистка, она этим живет. И днем она этим живет, и сценада она этим живет. Сагынып бер-беребезне очрашабыз. Рольләрдән әйткәндәй, именно мин шул рольне алырга теләгем бар дип әйтәлмәдек, потому что безнең режиссер Нурия Рахматуллина, ул безне отыйда белеп, кемгә нинди роль подходит итә, кемгә нәрсә эшләргә, ул аны шу до того дөрес итеп рольләрне распределять итеп бирә. И шуның өчен безнең театрыбызда, спектакльләребездә нык удачно килеп чыга торган. Нурия ападан мин бик күп пример алдым. Нурия апа мине бик күп әйберләргә өйрәтте. Аның белән безнең булды инде күп эшләгән эшләр. Урам буйлап кеше дә эзләп йөрдек, чөнки урам кешесе белән эшләргә кирәк. Халык театры бит ул. Бүгенге көнне безнең Стәрлебаш районында шушы хәтле зур Алтын Тирмә фестивале үтү бит инде ул тиккә генә түгел, менә шушы Алтын Тирмәне алып кайткан кайту хөрмәтенә эшләнгән фестиваль дип уйлыйм. Мин үзем Стәрлебаш районының Яңгырча авылында туып үстем. Атаклы безнең районныкы гына түгел, Башкортстанның атказанган халык артисты Хайфа Хәриев белән бер авылдашмын. Шул минем шушы спектакльләргә зур рольләр артыннан йөрергә вакытым булмады. Но Нурия Рахматуллина мине кайчан чакыра, нинди рольгә бәләкәйме, ниме бер кайчан да каршы килмәдем. Һәрберсенә ныклы әзерләнеп килдем дип әйтә алам инде. Чөнки минем гаиләм дә зур, и эшем дә нык авыр сменалы эштә булды. Киләчәктә мөгаен спектакльләргә йөреп булыр дип, менә төрле скетчларда катнашырга дип уйлыйм инде. Я для себя, конечно, актрису, наверное, открыла, честно сказать. Тоже я учительница, такая как бы маленькая технология часы, так сказать. И тут как бы нас Нурия тоже позвала. Мы коллективом как бы ставили этот спектакль, нам очень понравилось. Мы его 2 раза показали. Конечно, хотели выехать, так сказать, за пределы, но не получилось то ли с транспортом, то ли администрация не разрешила. Но мы такие были воодушевленные. Вообще, я, наверное, еще где-то месяца 2-3 этим спектаклем жила. Честно говорю, у меня до сих пор лежит как бы этот сценарий, я его нет-нет, да и перечитываю. Безнең район халкы театрды бик ярата. Менә күреп торасыз. Көне буе кеше килә, агыла, бөтен республикадан киләләр бит инде артистлар. Килгән һәм полный зал бездә. Бер вакытта менә пустой зал булмай. Халык ярата фестивальде. Халык дальше ошо фестиваль дәрте, хүнмәһен ине, дәрте барһын ине. Bütün районнарга, bütün республикага. Происходил как? Между хозяйством, между семьей, между работой, как бы это весной, представляете, да? Потом как бы корову надо доить и так далее, вы сами понимаете. И все это в голове, опять-таки, это ложишься спать, и как бы все это проворачиваешь, и в конце концов такой спектакль хороший получился. В общем, мы так были рады, поэтому как бы я к себе актрису как бы открыла, да. Ну, в принципе, что хочу сказать, мне такая роль попалась, в принципе, похожа на мою, наверное, на мой характер. Поэтому, в принципе, мои знакомые, мои родные сказали, ну, это ты, Римбулатовна. Поэтому, как бы, ну, все-таки было интересно, вообще интересно. Бик матур спектакль башлап җибәргәнек әзерләнергә. 1 яшьлектә, 1 картлыкта. Исеме дә матур, үзебезгә туры килгән. Шуны сәхнәгә чыгару минем бөтен теләгем. Авылдашлар инде аны уже ишеткәннәр каяндыр. И һәр берсе кайчан чыгасыз дип сорыйлар. Без Дон Бернарды альбомны куйганнан соң бу уровень төшәргә тиеш түгел. Уңышлар телим, шулай ук шул ук спектакльдә катнашырга да телим. Вам всем спасибо. Наш сайт stерлебаш.ру театр. Приятно за других, приятно видеть своих друзей, режиссеров. Все близкие, вчера их позвала в гости, кое-кого, не все, конечно. Очень приятно, очень было приятно их с ними встретиться, и тем более на нашей земле. Стәрлебаш халык театрын бик күп елдар Рахматуллина Нурия алып, җитәкләп алып барды.
Уға инде әйтәһе килә, бына ошо театрды, ошо кимәлгә күтәреп еткергәс, ул бик күп көс һалды. Сөнки гран-при алып кайтуы һәм бына ошо бүгенге көндә безнең ердә фестивальдың үтүе әлбиттә уның да зур емеше, уның да зур эшенең һөҗүмтәһе булып тора. Ошо кимәлдән төшмәһен, үсһен, безнең театрыбыз үсешен дигән теләктә калаһы килә инде. Eyden Nuriye Payman'a foto atışaya geldik. Nuriye Bana bunda dur, bunda boşu da yok oturmaydı, oturmaydı. Внимание! Düşürdüm. Ben yine açarım. Düşürdüm. Yılmaydık düşürdüm. Sana verir mi? Aslan çık, aslan in aslan. İn aslan al, in aslan. Yatıp. Varsa bir yılmay düşürüm. Gerekme korkasın yılmayacağım. Aslanın da huzurlup yatırsın. Devine düşür ezileme. Düşürdüm.